Язын өлгергән, күпіріп пішкен, туфраққа тішкен ұрлықлардан алып, икмәккә қадәрге yol. Аның қадірін, тәмін, жер кішілері, агрономлар, йөрәкләре аша үткәрә. Һәр бер төкнең тәме дә, яме дә аларның күңелендә. Без бүген Кукмара районының Янил авылында нәкъ менә шундый жер кешеләре белән таныштырырбыз сезне. Дөресрәге, шушы хезмәткә үзләренең гомерләрен багышлаган Мөхәррәмовлар нәселе турында булыр сүзебез. Аларның һәрберсенең шушы икмәктә үз өлеше бар. Жылы кыяш нурларында иркәләнгән авыл, Өрфиядә яшькелт бөркәнчек япкан табигать. Янилнең һәр почмагы аерым бер җылылык белән үзенә тартып тора. Шушы бөтенлекнең нигезендә җирле халыкның тырыш хезмәте, алдагы көнгә өмет белән яшәве. Өмет ул балаларга бәйле. Теләсә кайсы җирлекнең яшәеше шул якны яратып, төпләнеп калырлык яшь буынга тоташа. Янилнекеләр исә моны элек-электән аңлап, инде сабый чактан ук күңелләренә салырга тырыша. Нәтиҗәсеме? Ата-баба, әти-әни өлгесе белән ныгытылган фикер, яшьләр азмы күпме авылга кайтып урнаша. Мин Мөхәррәмов Алмаз Рифатулла була, Янил авылында яшим, 1-нче класста укып. Мин сезне кадерле бабам белән таныштырасы килә. Аны исеме Мөхәррәмов Вакыйм Мәкүп була. Аңа 80 яшь, 40 ел буе агроном булып эшләгән. Агроном кем ул диясез? Агроном басып буларда иген үстерүче айгын. Алмаз Мөхәррәмовларның нәсел дәвамчыларының берсе. Гомер буе агроном булып хезмәт куйган дәвәтисе әтисенең һөнәренә мөкиббән. Мәктәпләрендә үткәрелгән бер генә чарадан да читтә калмаска тырыша. Без килгән көнне дә туган җирләренә багышланган республика конференциясендә бабасы хакында доклад белән катнашып, алдагы урыннарга лаек булды. Шушы гаиләнең тагын бер өмете, кызлары да бик матур чыгыш ясады. Һөнәр сайлау алдында торган яшүсмер бала да яшәешемне үз ягым белән бәйләр идем ди. Ничек насыйп була? Әнә бит, нәселнең өлкән килене башта шәһәрдә төпләнәм дип уйлаган. Тәкъдире сөйгәнен Янилдә насыйп иткән. Илшат Гөлнара, үз кулларыгыз белән, үз тырышлыгыгыз белән төзеп чыккан йортыгыз, оягыз дип әйтик. Менә шушы ояны булдыруда ул әлбәттә яшьтән башлана бит, тәрбиядән. Туган авылда төпләнү иң әүвәл кайсыгызның теләге иде? Мөгаен икебезнеке дә. Мин инде белеп чыктым кияүгә чыкканда ук, Илшат инде ул авылда яшәп калачак. Авыл эшчәнлеге дә аның эше дә авыл белән бәйле. Мин авыл тормышын күреп үскән кеше, аңар шушы колхозда калырга дигән ният белән югары уку бетереп, шушында кайтып эшли башладым инде. Мен инде андый-мондый уйлар юк иде, читкә китеп эшләргә дигән, шушы авылда эшләргә дигән, яшәргә дигән теләк яшьтән үк бар. Мин телекчелек тормагын сайладым. Техник булып эшләдем, үз эшемне яратып эшлим. Шуңа күрә уңышларга ирешү мөмкинлеге бар инде. Илшат Мөхәррәмовларның өлкән улы. Гаиләле булгач башта әти-әнисе янында яшәп, бераз вакыттан соң гырыф-гадәткә тугры калып, йорт җиткезеп башка чыкканнар. Без төп нигездә 6 ел яшәдек. Үй җитеште. Үй салынып бетте, җиһаз алынды. Шуннан соң Илшат әйтә, вакыт ди, башка чыгабыз. Илшат мәйтәм, Илфат кына чыксын инде. Мин әти белән, әни белән яшисе килә дим. Без башка чыктык. Башка чыкканнан соң дагы, ул вакытта улыбыз укый, мәктәптә укый башлаган иде. Әле кызыбыз балалар бакчасында. 2 бала дагы мәктәптән соң, детсадтан соң кайта әби бабай янына. Үзем генә өйгә кайтмыйм бит инде Мин дәген кайтам. Илшат эштә. Илшат та кайта шунда. Без шулай итеп 6 ай буе әле үзебезнең өйгә яләш алмадык димме. Әти белән әни янына китәсе килмәдеме? Менә шулай дагы яшәдек әле.
Siz abi bilen ene de bik yakın, hem kilindeşler de bik yakın iken. Менә шушы бергәлек. Аллаға шөкер, бер-беребезгә ярдәм итешеп. Инде әтиянең менә хәлемләргә барыбер менеп төшәбез инде. Алар дус булмаса, анда менеп булмаска мөртәндә. Yo'qdi, chiray bo'lmasa tüp negizde. Mene de olmysың. Капкада бикле була. Капкада бикле була. Төп нигезнең капкаларын ачар кешеләре иң тәүдә әтияниләре. Алар йөрәк пәрәләрен барлап, кайгыртып торучылар. Biz iki malay üstürlük. Malaylar etisi yolundan avul hocalığı hünerin saymadılar. Kilinlerim Allah'a şükür benim yoldan gitti. Килин кайнана туфрагыннан дип яшәйтәбез, ә монда һөнәр буенча да туры килгән икән киленнәрегез. Olu kilinim özümden fenni söyleyen indi. Matematik okuttum. Ben de 35 yıl boyu matematik okuttum. İkinci kilinim de İngiliz dili okutuşusu. Grup türlü fenden okutuşular bulganlıktan kengeşlerinde birdim indi. Ol da menden soradı yaşarak bula şimdi. Şulay birbirimizni anlap yaşadık. Яшьләрнең фикерләве, яшьләрчә бара бит инде ул барыбер өлкәннәр үзләренчә яшәргә күнеккән дип әйтәбез. Менә шушы уйлар, фикерләрнең туры килеп бетмәгән вакытлары да буламы? Onsa bulabilir indi ol. Kartlar bilen yaşlar arasında uylar fikirler kelip gitmegen bulaydı ol. Biz indi anı tüptenirek uyluyuz. Mene bulay işlesek nişek bulayken biz indi o tecrübeden ötken bitindi. Tigile işlep karağız, bulay işlep karağız diye. Bizden kengeç sırasalar da var. Biz zamanca üzerince işlep koyalar indi dersek indi. Ачуланып үпкә яптырмыйсыз инде. Yok indi aşılanı. Yok indi. Bizden de indi kişi arasında eyvet bulası kile. Şuaydı. Кеше арасында әйбәт булам дип кенә бит әле ул бөтен нәрсәне атка ташлап бетереп булмый. Bulmayın da barsında kay vakitte işlegen vakitte sizin sözünüz dürüst bulan iken deyip eytüleri var indi. Ansıp bizden köngülge hoş kele indi. Söze var. Басулар, кырлар, әтиең гомер буе агроном булып эшләгәч, тәпик киткәннән ияреп йөрдеңме? Әллә инде әтиеңнең эш үз урынында, йорт гаилә үз урынында дигән фәлсәфә идеме? Evet. Iş orunda bulup kala, yurt orundaydı ol. Eti agronom bulup işlegende men көрмәдем дип әйтергә дә була. Ol иптәшлек биткән, соң кайткан, без ул вакытта инде иптә белән тормаганбыз. Ул кайткан ши яткан булабыз. Ә бу һөнәрне ярату, һөнәрне сайлау. Дөресен әйткәндә, мин 9нчы класска хәтле үземне укытучы, физкультура укытучысы булырмын дип әзерләдем. 9нчы класста мин дә физкультурадан да экзамен бирдем. Инде 10га 11гә киткәч, әти белән фикерләшеп утыра башлагач, шунда агрономистикага барга дип уйладык инде, районнан направление алып, ул вакытта академия, сельхоз академияга укырга кирдек инде 99нчы елны. Бу акыл белән сайланган һөнәр булган инде, аңлавымча. Бу инде уйланылып, төпле фикер белән сөйләшеп, киңәшеп, аңышып эшләнгән эш дип әйтәсем килә. Һәм аңа без үкенмибез. Һөнәргә бит әле ул эшкә күңел яту да кирәк. Күңел халәте дә бар. Чөнки яраткан эшне генә 150%-ка башкарып була. Әлбәттә, эшеңне яратмыйсың икән, җир эшен гомумән яратмыйсың икән, агроном булып эшләп булмый инде. Монда бит чуклы да белә кирәк, уйлый да кирәк, фикер дә йөртә белә кирәк. Монда бөтенсен бергә җыя инде ул агроном. Менә гаиләң, хатының ничек кабул итте шушы авыл җирлегендә яшәүне? Авылдан китү исәбе гомумән булмады минем. Тормыш иптәшем дә Аллага шөкер, моны әйбәт кабул итте. Ул бит агрономны сөйләшәләр бит инде. Кайтып керми ул. Өйдә бер нәрсә эшли алмый ул дип. Ну, шулай да тормыш иптәшемә бик зур рәхмәт. Ул андый фикергә ия булмады. Аллага шөкер. Уртак фикердә, уртак бөтен эшебез дә уртак. Аллага шөкер, бергә матур итеп яшибез. Кайтып кергәне юк агрономлык дисең, шулай да менә хуҗалыкны да алып барырга кирәк бит инде барыбер. Мондагы эшне дә калдырып булмый. Ничек җайлашып бетәсез? Бу мәсьәлә әзрәк авыррак инде. Өйгә кайтсаң, тормыш иптәшең бер нәрсә эшләмәгән ди, күңел һаман эшкә тарта. Анда да эшлисе эшләр күп. Алтын уртаны табасы инде. Матур итеп яшим дисәң, анда да килергә кирәк, монда да килергә кирәк. Энҗе, сезнең яшьтәшләр, дус-ишләрегез соң гына өйләнештеләр, барсына да җитештеләр дип әйтергә яраталар икән сезнең гаилә турында.
Әйе, нәкъ шулай. 30-га җиткәндә генә тормышка чыктым. Инде минем ирем дәген Илфат 30-дан өстә инде. Без бик русча әйтмешли осознанно шулай тормышны аңлап, тормыш башлап җибәрдек инде. Һәм Илфатны да инде гел әйтә торган булганнар, әни әйтә инде. Кайча әйләндерәсең инде Фәнзилә малайны. Менә насыйп булган. Ул да мине тапты, мин дә аны таптым. Шулай матур гына тормыш кырып өйләнештек. Бер атлы инде. Бик кыска гына аралыкта дип әйтик, 4 бала алып кайттык. Йортыгызда бүлмә сайын гөлләр. Әйе. Илфатның да өлеше керәме бу үсентеләрне, гөлләрне тәрбияләргә, әллә фақат хатын-кыз җилкәсендә генәме? Дөресен генә әйткәндә, без әни белән икәү үстерәбез гөлләрне. Илфат инде ул күбрәк басу эшен ярата. Басу, уҗымнар белән, үсемлекләр белән дигәндә инде өйдәге менә мондый яшеллекне без әни белән икәү үстерәбез. Бирәк тә мин инде үзем электән яшь чаклардан шулай үй тутырып гөлләр үстерергә ярата идем. Чәчәкләр үстергә бакчаларда. Менә монда килгәч тә инде минем үзебезнең йортыбызны шулай яшеллеккә, нурга күмәсем килде. Синең хуҗалыктагы уңышлар да сөенерлектер инде, агроном булгач. Өйдәге бакчаны кем карый? Ансы кем карамагында? Әйтсәң яттыр да инде, теге итекченең итеге, читекченең читеге булмаган дигән шикелле. Мин өйдәге бакчага гомумән кул җитми эшләргә. Анысын тормыш иптәшемә йөкләнгән, ул алып бара. Кай вакыт кына, әз генә вакыт булган аралыкта булышам. Булай авыр инде. Өйдәге тормышка, бакча эшенә катнаша алмыйм. Аңлы рәвештә бик уйлап, җентекләп гаилә кырдык дидең. Уйлаганда бит әле ул мәхәббәт дигәне дә янәшә барырга тиештер. Сүздә юк. Мәхәббәттән башка гына яшәү ул бердә рәхәт тә җиңел дә түгелдер дип уйлыйм мин. Чөнки мәхәббәт булмаса бит инде ул бер-береңне син күрергә, ашкынып торырга тиеш, бер-береңне көтеп, бер-береңнең тавышын ишетергә теләп. Ул бит инде сине һәр вакытта сине җитәкләп, синең яныңнан атлый торган парың була. Мәхәббәт булмаса мин авырдыр дип уйлыйм. Малайларның әти юлын сайлауларын теләр идеңме? Без бу темага бик еш сөйләшәбез. Без Илфат белән генә түгел инде, әни белән дә инде менә без төп йортта төпләнеп калдык. Инде киләчәктә Раббыбыз насыйп итеп, безнең дә шушы нигезебезне дәвам итәргә, шушында төпләнеп яши калырлык булса ярар ие, берәр улыбыз дибез. Без бит инде 3 ул һәм бер кыз үстерәбез. Шушы 3 улның берәрсе, Алла бирсә, иншаллах, шушында нигезләнеп, авыл хуҗалыгында үзенең хезмәтен куяр дип өметләнәбез без. Чөнки инде ул бүгенге көндә авыл хуҗалыгында эшләү шулай ук бик дәрәҗәле эшләрдән санала. Әйе, әлбәттә, хыялланабыз ул турыда. Үзебезнең янда калдырасыбыз килә бер балабызны. Дөресен әйткәндә, балалардан качып чыгып китәм. Алар мине эшкә китәсемне белсәләр, капка төбендә көтеп утыралар инде. Әтим исем белән, манам. Мин бит техник янына барасың, балаларны куркыш, алардан качып чыгып китәсе ул кай вакыт менә. Кай вакыт утырды барам инде кич кырына әйләнгәндә. Басуларны, кырларны менә улларың белән әйләнгәндә, ул бит инде бик кадерләй бер. Нәрсәләр турында сөйләшәсең, нәрсәләр сеңдерергә тырышасың аларга? Алар белән әйләнгәндә үзеңне дә уйлыйсың, аларны да киләчәген уйлыйсың. Төпле фикер әйтеп булмый, беренче алар үзләрен кабул итәр. Без яңадан кабул итәрбез, әле Күңелләренә салырга тырышасың. Күңелләренә салырга тырышабыз, инде шушында тугач, шушында төпләнергә дип нигезләнәсең бит инде. Безнең төп задача инде балаларны шушында авылда калдырырга, үзеңнең кәсебеңне дәвам итәргә, үзеңнең эшеңне дәвам итәргә. Хыялларны, ниятләрне, менә максатларны чынга ашырып яши торган кешеме Илфат? Бик тә. Элек алай ук булмаса да, менә гаилә курганнан соң, инде аның тормыш иптәше, балалары булганнан соң, ул үзе дә әйтә, мин чып-чынлап яши башладым ди. Без менә бергә аның белән уртак фикергә килеп, нәрсә генә турында хыяллансак та, без аны икәүләшеп, әтигән ярдәме белән инде әлбәттә тормышка ашырга тырышабыз. Чөнки бер көнне югалтасы килми. Һәр көнне бәхетле булып, үзебезнең планнарны чынга ашырып, дөньяның тәмен яшь чактан ук татып яшисебез килә. Йорт хуҗалык эш мәшәкатьләре генә түгел, сәяхәтләргә, дөнья гизәргә дә җаен таба Энҗе белән Илфат. Һәм бу омтылышларын
әти-әнисе, абыйсы гаиләсе теләктәшлек белән кабул итә. Монысы да бик кадерле мөнәсәбәт. Икәү шулай уй-фикерләрне тәртипкә салып кайтабыз. Балалар да караулы булгач, борчылмыйсың диенҗе. Сез сугышмыйсызмы соң? Yok. Әрләшәсезме? Azrakine. Нәрсәгә әрләшәсез күбрәк? Kubra fotoğrafı kendine önce kutata başlayamına bile. Hani alar bir şeyler mi fotoğrafı diye. Әскә? Әси уенчыкларны биреп торасыңмы соң сеңлеңә, абыеңа? Yani ben kapatayım beni. Нишләп? O basayım ki o koyda yok telefonu bilmiyor basayım. Сиңа телефон бирмәсен, шуңа күрә уенчык бирмисең инде, Aha ben kapatabilirim. Почему телефон evet bir tuğur bitir? Уенчыкларны уртаклашырга кирәк инде ул бит синең абые. Менә әтиең белән Ишат абыең бит шулай бүлешәләр һәр нәрсәне. Hayır bebe olanda. Bebe olanda o salaydı. Хәзер бүлешмиләрме ни? Yok. Ne bütün ışıklarını birip durmalarga. Ул сиңа бирмиме? Yok. Ярар, үскәч уртаклашыр әле. Ул киш кирәк бит әле. Әсгатны карыйсызмы соң? Hayır. Bir kubra koyayım. Син менә? Елыймы Әсгат? Yok bir kubra koyayım потому что меня кутер аламышы. Өстеки, өстегеңгә, кештеки. Үзәмәле бит. Менә минем туйларыма кайтырсың әле. Име? Сылайбы? Әйе. Ике килендәш кайнана белән киңәш диләр. Шушы киңәш итүләрдә килендәш арасындагы мөнәсәбәтләр дә җайланып кына бетә аламы һәр вакыт, кызлар? Килен булып килгәннән соң, Илфатның өйләнгәнен бик көттем инде мин. Килендәшле буласым килде минем. Һәм энҗе белән танышканнан соң, шуның хәтле сөендем. Үземә ошаган, сөйләшү өчен җайлы кеше. Аннан соң якыннан дагын сөйләшә башлагач, чынлап тагын энҗенең үз кеше булуын аңладым. Biz indi kelinləşim Milnara белән ашлар үткәрсәк тә, бәйрәмнәр үткәрсәк тә, бөтен әйберне бергәләп, серләшеп, күңелле итеп, әнине дә үз яныбызга алып, шулай итеп матур итеп эшләп яратабыз инде. Бергә эшләгәндә рәхәт тә, күңелле дә тиз дә бит инде ул. Менә бүген дә без үзебезнең дә, инде килдәшләрнең дә гаиләсенең яратып ашый торган баллы ризыклары кырмызга тартып пешергә уйладык. Ул җайлы да, тиз дә эшләнә. Аны олылар да ярата, баллы булгач инде балалар да ярата. Майын салдык, йомыркасын салдык имегелләре. Әйе, туз салдык. Туз салдык, әйе. Камыр. Камыр көпшәкләндергеч салдык. Әле безнең монда ванильный нидә бар? Салып җибәрәм. Ванильный сахар. Һәм Безнең саласы калды. Гына саласы булгатабыз. Безнең әни кайнана белән яшәгән кеше буларак, үзенең киленнәре булгач, ул инде кайнана белән яшәүнең ничек икәнен аңлый. Электән аның кызлы буласы килү хыялы булган. Һәм ул безгә гел әйтә инде, Аллага шөкер, 2 улым бар иде, инде хәзер 2 кызлы булды дип сөенә инде ул әни. Аннан соң безнең Илшат белән Илфатның дагы әти белән бу иң зур тәрбиясе, алар безгә гел әйтә инде. Дус булыгыз. Теге дус булмаска безнең сәбәп тәген юк. Әйдә Гөлнара, син моны кулың белән басып бетерде. Бик каты да булмасын инде ул. Йомшак кына, уалып тора торган гына тәмле камыр килеп чыга инде бу. Аннан соң инде? Аннан соң без аны целлофан пакетка салып куябыз да 40 минут 1 сәгать чамасы ул катып китәргә тиеш. Суыткычта, морозильникта суыткычта, суыткычтан алып, мясорубка аша үткәреп, табага пергамент кәгазе җәеп, шунда инде әлеге камырны духовкада 180 градуста 20 минут, ярты сәгать чамасында пешереп тә алабыз. Ризык бит әле пешерү генә түгел, бергә ашаганда гына тәмле була, шулай бит. Шуңа инде безгә минсәләрдә инде мин ачык йөз күрсәтергә тырышам инде. Кем генә килсә дә гомумән, без бит инде төп йортта төпләнеп калган яшьләр. Инде без камырны әзерләгәннән соң шушлай пакетларга салабыз, аны тигезләп җәябез, катырга җиңел җайлы булсын өчен инде. Һәм суыткычта катканнан соң алып, сындырып кына мясорубка аша үткәрәбез. Табаларга җәеп пешереп тә алабыз. Менә безнең булды. Җайлы гына эшләнә. Бер-берең белән мөнәсәбәтләргә күләгә төшмичә көйләнеп кенә яшәү өчен бигрәк тә менә шундый зур матур гаилә булганда иң әүвәл нәрсә кирәк икән? Ничек уйлыйсыз? Иң әүвәл бер-береңне хөрмәт итә белү кирәктер инде.
бөтен нәрсәдә хөрмәт итә белүдән башландыр дип уйлыйм мин. Хөрмәт итсәң бит инде аның ой фикерләрен дә тыңлыйсың, бергә сөйләшәсең, килешәсең, хөрмәт иткәч син аларны шулай бит инде. Үз юлыңа гына басып йөрмисең. Менә шуннан башландыр дип уйлыйм инде мин. Гаилә булгач, мин дип кенә яшисе түгел, ул инде без дип яшисе дип уйлыйм мәсәлән. Безнең гаиләдә шулай. Ике ир туган булган гаиләдә без дигән сүз еш яңгырыймы, Илфат? Илшат. Еш яңгырый. Чөнки безнең киңәшчебез бар. Безгә дөресен күрсәтүче. Шуңа күрә biz siz bulmayın. O evlenmiş. İkisi yaşarız, anlarsın etiden soyuruz. Şık bulan çık bulan deyip. Her vakitten şu şeyimiz birge ortaşıp, fikirleşip, biz deyip anlaşıp, işin yönetiriz. Тәрбиядә иң әүвәл беренче менә алга сөрә торган нәрсә икән ул сезнең гаиләдә, мәхәлләмездә? Өлкәннәрне ихтирам итү, алар сүзеннән чыкмау. Яшәргә сорыйм әле. Дәвәни белән Дәвәти әби бабайдан әзрәк тәнкыйтьләткән чаклар буламы? Әби бабай безне һәр вакыт өйрәтеп торалар инде. Алар безгә киңәш бирәләр, biz аларның киңәшләрен тыңларга, кулак салырга тырышабыз. Шул вакытта кай вакыт үзебезчә дә эшлибез инде. Кайсы дөресрәк булып чыгасың? Әлеге вакытта аларныкы күбрәк булышадыр дип уйлыйм. Алар тормыш күргән кешеләр, алар барсын да беләләр, алар әйткән сүз бер кайчан да ялгыш була алмый. Аларның үзе тормыш тәҗрибәсе бар, шуңа күрә аларны гел тыңлап яшәйбез. Нәрсәдән тора гаиләнең татулыгы иң әүвәл? Менә бу гаиләдә әтигә хөрмәт. Әтинең кайтканын көтү. Әти кешенең өйгә кайтасы килеп кайту. Менә шушы бит инде бәхетле гаиләнең нигезе. Бәхетле булган сәрәйне каплауда дип әйтәсем мин. Яныңда яткан әтиәнең булса, яткан тормыш иптәшең, балаларың, туганнарың, бер туганы булган, алар белән матур итеп яшибез. Барыбыз да сау сәламәт, Аллаһка шөкер, бөтенебез дә бөтен. Моннан да тагы нинди зур бәхетләр соң. Бу бәхетле икән инде. Күпчелек кеше үзенең ни дәрәҗәдә бәхетле икәнен аңлый да алмый. Ә югыйсә бәхетле булу өчен бит аңа бик әзирәте җитә. Менә шушы синең 12 саның сау сәламәт булу, үз аякларың белән йөрү, үз күзләрең белән шушы дөнья матурлыкларын күрә алу, бер-береңә матур сүзләр әйтә алу, ярата алу, яратыла алу. Менә булар барысы да бит инде бәхет. Шушы бәхетеңне күрә белеп яшәсәң, димәк син дөрес яшисең. Шөкер итерлек малларны булдырганчы да бит әле тырышлыгы кирәк. Тырышлык белән аннан соң барыбер авырлыклар аша да үтмичә калмый бит инде. Арада да ниндидер авырлыкларга. Җиңеллекләргә шикелтәсез генә бармадык инде. Вакыйфа буегыз. Авария гомер буе эшләгән анбарында машина астында калды. 45 көн буе нидә больницада яттык. Бер кадәр селкенмичә 45 көн буе. Ул вакытта бик авыр булды инде, хәзер Аллаһка шөкер, ул вакытлар бетте. Хәзер тыныч кына яшәп ятабыз. Рәхмәт балаларга, киленнәргә. Күңелләр шулай сөенечтән генә туламы? Сөенечтән Аллаһка шөкер, шушында көндә яшәйбез дип, сөенечтән күңел. Менә әйтәләр бит. Яшь вакытта ничек тә үтә, но яшь вакытта да бәхет кирәк. Бөтенесе дә кирәк. Но картлыкта бәхет теләр ди. Менә шул без Аллаһка шөкер, картлыкта бәхет өсендә яшибез. Бүгенге чыгарылышыбызны сезнең авылның иркен кырларында башлаган идек. Ошо язгы матур көннәрдә күпрек пешкән туфрактан. Чөнки агрономнар пешкән туфрак дип сөйләшергә ярата бит, өлгергән туфрак дип. Бу дөрестән дә шулай. Авыл баласы өчен бик кадерле төшенчә. Һәм табыныбыз түрендә дә икмәк. Шушы икмәккә күпме көч куелганлыгын, күпме хезмәт кергәнлеген җир кешесе үзе генә беләдер мөгаен. Сез шын җир кешеләре, һәрберегез, менә шушы икмәккә үзенең өлешен кертеп яшәүче. Дәвамлы булсын иде бу хезмәт. Бәрәкәтле булсын иде. Һәм инде мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең табыннарыгызда да һәр вакыт
ризыклар мулдан булсын. Менә шушы тәмле кырмыска ясы торты кебек безнең кызлар пешергән, икмәк кебек, аның кадерен дә белик. Кемнәр пешергән, кемнәр җитештергән, кемнәр булдырганында. Кадерен белсәк, тормышыбыз да, гаилә учакларыбыз да яктырак ва ямьлерәк булыр дип өметләнәбез. Сезгә исә бик зур рәхмәт. Менә шундый матур шимбә кичегезнең бер өлешен безнең белән уртаклашканыгыз өчен.